Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, şimdi inşallah Teala bugün sizlerle birlikte sözümüz bunlar Allah birsa ilenu hem kevgaçolu gayle turunda. Niçin degende elbette bunun turunda biz iske çırıp kırığa değişpiz aratıyla şolay bir. Hem anın kerekligi turunda, ahamiyetligi turunda. Eğer de ilenu yaki kevgaçolu bulmasa, yaki o özgerse, niçin gitip cemiyetinin tarkalığı turunda. Şular turunda muhterem kardeşler biz sileşip getiririz. Niçin degende hazırki globalizasyon vakitinde globalizasyon, urbanizatsiya deyilirsin şolay globalizasiya demek batanesi de halklar aralaşıp yaşay urbanizatsiya konusu şehirlerge köçe. Менә bu дәврдә шушы чорда шулай ук әхлакый таркалу вакытында гаиләнең кирәге калды. Гаиләнең кирәге калды. Әгәр дә уйлап карасак, шушы кешене маймылдан килеп чыккан дип тагын шушы тәгълиматны алып барсак, кешене хайван дип карасак, инстинктлар белән яши дип карасак, гаиләнең гомумән кирәге калды. Барам кардашлар. Hem şuna barada cemiyet. Dersinden aytkanda şuna barada. Bunu neseden görüyoruz? Bunu görüyoruz. Sonuna ailelerinin kırılığından görüyoruz. Bunu görüyoruz balalarının estuğundan. Biz neçik kine maqtansak da, şulay bit neçik kine maqtansak da, mesela balalar tuva-tuvadır. Rossiyada әлеге вакытта үлүчеләр саны күбрәк туучылар санына караганда. Bu tez генә үзгәртә торган әйбер түгел бу. Моны үзгәртергә бик авыр, мөхтәрәм кардәш. Бездә Татарстанда да шулай ул. Бездә дә шулай. Бездә бара хәзер халыкның картаюы. Татарстанның үзендә. Барыбер җитми, әле туган балалар җитми шулай. Без күреп торабыз, менә безнең монда белгән кардәшләребезнең 2-3 балалары бар хәзер Аллага шөкер, кемнеңгә 4 балалары бар. Ләкин ул бөтен җирдә дә алай түгел. Бөтен халыклар арасында да алай түгел. Bu чиратында трагедия, мөхтәрәм кардәшләр. Иң зур байлык ул халык. Ул җир түгел, алтын түгел, көмеш түгел, ул халык. Әгәр дә халык булмаса, калган әйбернең дә мәгънәсе калмый. Кирәк түгел. Аллаһ Тәгалә бит шушы байлыкларны яраткан кеше өчен, халык өчен. Әгәр бу кеше булмаса, димәк аның мәгънәсе дә калмый. Моны күрәбез, мөхтәрәм кардәшләр, соң өйләнүнең, нигә китәүгә чыгуның тагын бер начар ягы бар, ул бозыклык. Фахиш. Ничек инде кеше 30-га кадәр җитеп, якынлык кылу теләген ул ничек тыеп торсын? Бу әкият. Шулай, бу әкият. 30-га кадәр җитеп кеше ул инде якынлык кыламыйча тора алмый. Ул нишләргә тиеш? Ул яки гынахка бара, яки авыру. Яки авыру. Ул яки гынахка бара, яки авыру. Бигрәк тә ул ирләр өчен актуаль. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, тагын бер шундый бәла белән, фахиш һәм бозыклык бәласе белән тагын килеп очрашабыз бу өлкәдә. Менә шуның өчендә нәрсәне генә карасак та, шулай бит кайсыяктан карасак та, гаиләнең кирәк икәнен күрәбез. Гаилә кирәк, мөхтәрәм кардәшләр, балаларны тәрбияләр өчен. Әгәр дә балаларны гаиләдә тәрбияләмәсәң, алар кеше була алмыйлар. Алар кеше була алмый. Хайван баласы да тәрбияләнә әти-әнисе янында. Әгәр дә бала хайван баласын урманда табып алса, әйтик аю баласын. Әнисен атканнар ди шулай яки үлгән ди. Әтисе дә үлгән ди. Аю баласын табып алсалар, алып кайтып үстерсәләр кешеләр, ул инде табигатькә чыга алмый. Ул яши алмый анда. Хайван баласына да гаилә кирәк, тәрбияләнер өчен. Кеше баласына әйткәндә юк. Ул хайван баласыннан зуррак һәм өстенрәк тә. Хайван туганда ук бик күп нәрсәне белеп туа, әмма кеше бер нәрсә белеп тумый. Әгәр ул гаиләдә моны өйрәнмәсә, шулай ук моннан сау-сәламәт нормаль кеше чыга алмый. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде гаилә кыруның хәзерге вакытта без әһәмиятен күрәбез. Һәм гаилә булырга тиеш нормаль гаилә.
әзірге теге ирләр белән ирләр арасында, хатыннар белән хатыннар арасында, кешеләр белән хайваннар арасында кырылган гаилә ул гаилә түгел. Ул гаилә түгел. Ислам динендә мондый гаилә булып саналмый. Бу фахишлек һәм бузаклык. Менә шулай иткән вакытта ниндидер бер халыкның киләчәге бар. Халыклар ачтан үлмиләр. Катаклизмнан үлмиләр. Я булмаса айфоннары булмаганга күрә үлмиләр халыклар, цивилизацияләр. Алар үләләр гаилә һәм мораль яктан таркалган өчен. Шуның өчен үләләр һәм һәлак булалар. Кайсы гына кавымны карасаң да, ул кавымның проблемалары булган нәкъ менә шушы әхлакый һәм гаилә тормышында. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва анкихул айяма минкум ва салихина мин гибадикум ва имаикум. Никах кылыгыз дип Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә. Шушы араларыгыздан булган яхшылар белән, хәтта кыллар арасында булсын шулай дип никах кылыгыз дип. Әгәр дә алар фәкыйр булсалар да, Аллаһ Тәгалә аларны байытыр, Аллаһ Тәгалә бик киң һәм белүчедер. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу Аллаһ Тәгаләнең әмерен карыйган. Аллаһ Тәгалә әйтә: никах кылыгыз, кем генә булсалар да. Ирекле кешеләрме, кыллармы, кем генә булса да аларның арасында гаилә һәм никах булырга тиеш. Никах кылуга бер киртә бар. Ул киртә акча. Акча киртәсе. Күп кеше никах кылган вакытта шулай бит инде гаилә корыр өчен менә шушы акчаны сәбәп итеп алалар. Торырга урын юк. Балалар туса, ничек үстерәбез без аларны? Иң беренче сәбәпләре шулай. Шуңа Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә нәрсә ди? Ва иякуну фуқара югнихимуллаһу мин фадли. Алар фәкыйр булсалар, Аллаһ Тәгалә аларны байытыр. Башта никах укырга кирәк ди, аннан соң Аллаһ Тәгалә байыта, киресенчә түгелме? Әгәр никах укыр өчен байлык көтеп ятсаң, булмый. Никах укып булмый. Иләнеп булмый. Кияүгә чыгып булмый. Әгәр дә син иләнәсең икән, Аллаһ Тәгалә байытады. Менә бу тәртипне карагыз әле. Хәзер бит халык шулай яши. Башта байым ди. Аннан соң никах укыйм ди. Иләнәм, кияүгә чыгам ди. Бөтен кеше шулай ди. Егеткә никах укыган имаңа 30-тан артык иде яше. Әйтә, нишләп әле беренче тапкыр иләнәсең, мәйе беренче тапкыр ди. Әйтә, нишләп шулай сузып йөрдең дигән, шулай әйтә, квартирам юк иде. Әйтәм, квартирам булмаса, бер дә әйләнмәс идеңме? Ипотека алган инде квартира хәзер. Шуңа күрә иләнмичә йөрдем ди. Әйтәм, квартирам булмаса, мен бер дә квартира ала алмадым син хәзер. Иләнмисеңме бер дә? Шул кеш китеп барасыңмы? Логика юк бу сүзләрдә шулай. Логика юк. Әгәр дә менә хәзер бит безнең әтиәниләр дә безгә шулай дип үстерә безне, шундый киңәш биреп үстерә. Аякка бас, аякка бас, аякка бас диләр шулай. Аякка бас, аннан соң иләнерсең, кияүгә чыгырсың, аякка бас, аякка бас. Менә сез алардан сорагыз әле. Сез иләнгәндә аякта тора идегезме? Сез иләнешкәндә сезнең нәрсәгез бар иде дип сорап бирегез әтиәнигезгә. Бер нәрсәләре юк иде. Аларның бер нәрсәләре юк иде иләнешкән вакытта. Шулай. Бер чемоданнары бар. Ансы да әтиәнинеке үзенеке түгел. Һәм бер почмак, ниндидер бер әбинең өендә снимать иткән бер почмаклары бар иде аларның. Яки эштән бирелгән общежитие бүлмәсе. Алар хәзер квартиралар алганнар, балалар үстергәннәр һәм балаларны нәрсә ди? Аякка басыгыз, аякка басыгыз. Ә сез ничек иләндегез, ничек кияүгә чыктыгыз? Безнең заман икенче иде дип әйтәләр алар. Хәзер заман шул ук. Кеше үзгәрде. Заман шул ук, кеше үзгәрде шулай. Менә шуңа күрә никах уку белән, гаилә кору белән Аллаһ Тәгалә ярдәм итә. Фәкыйр булсалар да мин аларны байытырмын ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Әгәр син фәкыйр булырга язган икән сиңа, син иләнгәнгә, кияүгә чыкканга карап, бала тапканга карап фәкыйрләнмисең. Син бары фәкыйр буласың. Ну, бергә фәкыйр булырга җиңелрәк бу үзеңә генә. Фәкыйр булганчы. Син бары фәкыйр буласың инде, әгәр син бай алмасаң.
Әгәр байыга язган булса шулай бит. Сиңа байысың инде син. Моның айырмасы юк. Айырмасы юк моның. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә мин сезне байытырмын. Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылырга гына кирәк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм иләнгән кешеләргә дуа кылган. Ул әйткән: "Баракаллаһу лака ва барака алейка ва җама'a бәйнәкума фи хайр." Аллаһ Тәгалә сиңа бәрәкәтен бирсен. Синең истеңгә бәрәкәтен бирсен. Һәм сезнең арагызда Аллаһ Тәгалә хайр белән сезне дуслаштырсын. Аллаһ Тәгалә дуа кылган иләнгән кешегә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дуа кылган. Бу дуа һәрбер иләнгән кешегә бара. Менә бу һәрбер иләнгән кешегә бара торган дуа. Һәм иләнгәннән соң без мәсәлән дуа кылсак, яшьләргә шушы дуаны кылабыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кылган дуа һәрбер иләнгән кешегә тарала. Шуңа күрә дә кеше иләнә икән, аның бәрәкәте арта. Аның бәрәкәте арта. Аның бәрәкәте арта, аның истендә булган бәрәкәт арта. Аның бәрәкәте арта сәламәтлек ягыннан да, мал ягыннан да, балалар ягыннан да. Һәм Аллаһ Тәгалә аларның арасына шулай бит инде хәерлек салсын дип. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай ук әйтә: "Ва атазавважу ниса." Мин иләнәм ди, хатын-кызларга. Бу качан килеп чыга бу мәсьәлә? Хатын-кызлар үзләренең ирләренә зарланып киләләр Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Расулуллаһ, безнең ирләребез гел намазда, кайберләр гел җихадта, гел хезмәттә нәрсәдер эшлиләр, безгә вакытлары юк. Көндез алар ураза тота, кич белән тәһаҗҗүдтә, безгә игътибар җитми. Шулай. Хатын-кыз нормаль күренеш, игътибар ул вакытта да хатын-кызлар зарланып килгәннәр, шулай. Сез уйламагыз, ул вакытта хатын-кыз икенче төрле булган икән дип. Юк. Хәзер дә электә хатын-кыз шул берәү инде ул. Элек ирләр кичтәләр булган, әзрәк. Хәзер ирләр зәгыйфрәк. Шулда гына аерма бар. Хатын-кыз шул. Хатын-кыз шул. Хәзер дә хатын-кыз әйтә бит: "Мне не хватает твоего внимания", ди шулай. Хатын-кыз сиңа әйтә. Электә шулай булган ул. Җитми безгә ди, ирләребезнең игътибары җитми ди. Төнлә дә ялар намаз укыйлар да, без ятабыз ди. Сагынып аларны. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шушы ирләрне чакыра. Нишләп алай итәсез сез? Алар әйткән: "Без дә Аллаһ Тәгалә табынабыз." Без Аллаһка табынабыз. Көндез ураза тотабыз, кичен тәһаҗҗүд. Башкасы Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шул вакытта әйтә: "Мин сезгә үрнәк ди, мин иң яхшысы" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Мин иң яхшы ир кеше ди, шушы җир йөзендә. Миннән яхшырак булып булмый ди. Мин ди: "Ва атазавважу ниса", мин иләнәм хатыннарга ди. Әгәр иләнмәү яхшы булса, хатын-кызларны читләштерү яхшы булса, мин шулай эшләр идем ди. Әмма мин иләнәм ди. Фәбән рагыйба ган суннати фалайса минни. Кем минем сөннәтемнән баш тарта, шул мөселман булмас. Кем иләнмәсә, хәтта дин эшләре өчен иләнүне калдырса кеше, дин эшләре өчен бит, тәһаҗҗүд намазы өчен, ураза өчен шулай. Кемдер әйтә икән: "Гаилә миңа динне тотарга хөрмәтчаулый" дисә, ул сөннәттән чыккан була ул кеше. Бу кешедән үрнәк алырга ярамый. Шуңа күрә иләнмәгән имамның да никах укуы мәкрух. Имам иләнмәгән булып никах укып бирсә, мәкрух. Ул нәрсә белә гаилә тормыш турында? Ул нәрсә белә ул? Ул бер нәрсә белмәй. Аның бары тик теория гына бар, шулай. Ул сөйли, хатыннарыгызны ихтирам итегез, хатыннарыгыз әйбәт дип, ул белми ул аның нәрсә икән. Белмичә сөйли ул аны, шулай. Китаптан укып. Шуңа күрә аның мәкрух никах укуы. Әгәр дә инде кеше динле икән, һәм ул дәрес бирә икән, аннан үрнәк алып булмый. Әгәр дә ул иләнмәгән булса, кияүдә булмаса. Аннан үрнәк алып булмый, ул белми тормышны. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, ул сөннәттән баш тарткан була. Әлбәттә инде үз теләге белән иләнмәсә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Я маъшара шабаб", и яшьләр, яшьләргә мөрәҗәгать итә, и яшьләр. "Ман истатага минкумул ба'a", әгәр дә гаиләгезне тәэмин итә алсагыз ди, фәльятазавваж, иләнегез. "Фә иннаху агhaду лил-басар ва ахсану лил-фараж".
Чөнки өйләнү күзне саклый хәрәмгә караудан һәм җенес әгъзаларын саклый фәхешлектән. Ягъни зинадан шулай. Зина кылудан саклый. Мөхтәрәм кардәшләр, менә мондан күрәбез бик күп файда. Беренчедән, өйләнгән вакытта шулай бит, әгәр тәэмин итә алсагыз. Тәэмин итү, мөхтәрәм кардәшләр, ул күп әйбер түгел ул. Ул күп әйбер кермәй моңа. Моңа керә торырга урын, әгәр синең үзеңнең торырга урының булса, дигән хатынга урын табыла. Әгәр син үзең урамда тормасаң, хатынга урын табыла. Бүлмәдә торасыңмы син, квартирада торасыңмы син, мөһим түгел. Үзең урамда тормасаң, димәк синең бер хатынны сыйдырырлык кына урын бар синең яныңда. Әгәр синең ашарга, эчәргә ризыгың бар икән үзеңгә, димәк хатынга да җитәрлек бар. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бер кеше ризыгы 2 кешегә җитә. 2 кешенеке 4 кешегә җитә ди. Һәм киергә кием, әгәр синең үзеңнең 2 пар киемең бар икән, димәк син хатыныңа да кием ала аласың. Безнең Аллаһка шөкер киемнәребез 2 генә пар түгел шулай. Менә шушы әйберләрне бирә алсаң син хатын кызга, син өйләнә аласың. Монда безнең психологик киртә бар. Бу әз дибез. Һәм хатын кыз да әйтә, мондый иргә чыккан хатын кыз да бу әз ди. Шулай. Менә шул әз дип тоткарлансаң, нинди килә 2 гынах. Хәрәмгә карыйсың һәм зина кыласың. Хәрәмгә карау нәрсәгә китерә? Хәрәмгә карау акылның зәгыйфләнүенә китерә. Әгәр дә син шәрә әйберләргә карап берсәң, хәрәм әйбергә, бу акылның зәгыйфләнүенә китерә. Хәтер югала. Башың эшләми торган була. Зиһенең югала. Бер нәрсә эшли башлыйсың, нәрсә эшләмәлеме онытасың. Югала. Күп кеше һәм моның белән зыян күрә бит. Сәбәбе хәрәмгә карау. Һәм икенчесе зина кылу. Зина кылу, мөхтәрәм кардәшләр, Алла гына саклый безне зинадан. Әгәр дә бер кыз килеп шунда сиңа тәкъдимнәр ясаса, беркем чыдый алмый. Беркем чыдый алмый. Әгәр дә ул бигрәк тә сиңа тагын матур сүзләр белән килсә, мин ялгыз, мине ташладылар, беркем ярдәм итүчем юк, әтиәнием үлгән, мин ятим үстем, һәм башкасы, син все күңелең йомшап китә инде шулай бит, диме? Альтруист, әйдә, мин сиңа ярдәм итәм, дигәсе булса, аңа су ятасың аның янында ярдәм итә. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, бу китерә шулай гынахка. Шуның өчен дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйләнегез, өйләнү менә шушы гынахны бетерәчәк. Авыруларны киметәчәк. Шул исәптән венерик авыруларны, акыл авыруларны да киметәчәк. Әгәр дә өйләнә калсаң, шулай дип сөннәтне үтәп. Инде мөхтәрәм кардәшләр, рәсүләлләһ күтәрәбез. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим с вами о женитьбе. Вы скажете, что жениться надо. Так понятно, да? Вот тут есть ребята, которые не женаты. Они говорят, зачем эту тему поднимать? Всем понятно, что жениться надо. Но если надо, почему же они не женятся? Есть много проблем, которые создаются искусственно. И мужчинами, и женщинами. И мужчинами, и женщинами. Из-за этого люди не могут жениться. А из-за того, что люди не могут жениться или выйти замуж, в обществе возникают проблемы. Какие проблемы? Это проблемы, во-первых, с грехом, зина. До 30 до 40 лет человек живет и не имел интимной связи. Это очень сложно. Либо он уже больной, уже заболел, да? Либо он имеет связь. С чем он имеет связь? Либо с человеком, либо с самим собой. Либо с самим собой. Ну, понимаете, о чем я говорю, да? Это тоже большой грех. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям проклял таких людей, которые сами себя удовлетворяют. Проклял. Он сказал, лягнатуллах. Будь прокляты эти люди. Потому что это тоже является препятствием к женитьбе. И что получается? Получается, из-за этих болезней порождаются другие болезни.
гомосексуализм. Из-за разврата возникает гомосексуализм. Возникают незаконнорожденные дети. Возникают венерические болезни. Из-за незаконнорожденных детей получаются невоспитанные люди. Почему, например, у нас есть такой пункт в шариате? Незаконнорожденный ребенок не может быть имамом. Почему? Потому что он не получил достаточно правильное воспитание. Когда ребенок незаконнорожденный, обычно у этого ребенка не хватает денег и воспитания, чтобы стать полноценным. И у него вины нету. Мы не говорим, что он с каким-то изъяном. Но просто к нему уже идет особое отношение. Это родители виноваты, он не виноват. Но тем не менее. Например, наш советский автопром. Нельзя ругать наш советский автопром. Машина не виновата, что она уродливая, ломучая, да? Виноваты люди, которые ее собрали. Виноваты люди, которые это сделали. Здесь то же самое. Ребенок не виноват, но однако есть уже изъян определенный. Уже есть определенный изъян в этом ребенке. Почему? Потому что он незаконнорожден. Таких детей у нас хватает. Это сейчас даже пороком не является. Сейчас даже люди рожают просто, специально рожают. Меня спрашивают одна женщина, а можно я рожу от какого-нибудь мужчины ребенка для себя? Как так? Ну вот так, зачем мне муж нужен? Мне нужен ребенок. А зачем тебе ребенок? Тогда, если мужа нет, ну будет в старости будет смотреть там туда-сюда. А как ты будешь смотреть ребенка, если ты ребенка лишаешь отца? Как будет тебя любить ребенок, если ты ребенка уже лишила отца? Ребенок всю жизнь будет расти и говорить, где мой отец? Ты виновата, что у меня нет отца, правильно? Кого он будет винить? Общество? Нет, маму будет винить. Кто мой папа? Мама что будет говорить? Я не знаю, да? Он где-то ходит. Поэтому вот таких проблем, дорогие друзья, мы смогли бы избежать, если бы люди женились. Дорогие друзья, еще одна причина, по которой люди должны жениться или выходить замуж, это чтобы обрести силу. Сейчас люди очень слабы, у них нет родственных связей. Людей сейчас очень... Сейчас, например, если какие-то проблемы возникнут, кому вы позвоните? Очень редко мы можем позвонить своим родственникам. Очень редко. Нет родственных связей. Родственные связи – это самые сильные связи. Аллах Тааля специально дал вот эти понятия родственных связей, чтобы мы обрели силу сторонников, помощь. Даже отец, точнее дедушка пророка Мухаммада ﷺ сказал, если у меня будет 10 сыновей, которые могут взять в руки оружие и защищать меня, он сказал, я одного из них принесу в жертву Аллаху. Курбан сделаю. И он пошел делать курбан. Хотел принести в курбан отца пророка Мухаммада ﷺ. Но Аллах Тааля, соответственно, это не позволил. Почему он это сказал? Он сказал, я один, у меня нет силы, мощи, нет защитников, мне нужны дети. Друзья, понимаете, это очень такое понятие хлипкое на самом деле. Одно неосторожное слово, у тебя нет друзей. Одно неосторожное слово. Как-то вы, например, случайно сказали не тем тоном, и ваш друг обиделся на вас, как снежный ком, к нему другие проблемы. Не общаетесь 3 дня, уже у вас расстояние, не видитесь месяц, вы уже друг другу не нужны. Вы уже заменили этого друга другим человеком. Все. Друг уже не нужен. Вот сколько у вас было друзей, с которыми вы расстались? Вы считались лучшими друзьями. Сколько у вас было таких друзей, с которыми вы сейчас даже не видитесь? А с родственником так нельзя. Родственник – это родственник. В любом случае вас связывают связи, узы. Чем больше этих родственников, тем сильнее человек. Поэтому
Аллах Та'аля говорит в Коране, бисмиллахи рахмани рахим: وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. Мы, говорит, послали до вас, до себя, то есть до пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи, посланников, и дали им жен и потомство. Зачем пророкам жены и потомство? Они могут... У них же и последователи есть. Зачем? Потому что они являются поддержкой. У всех пророков поддержкой являются именно жены и потомство. Вы скажете, ну ведь вот сын Нуха, алейхиссалям, был кафиром, жена Лута, алейхиссалям, и так далее. Это один из 10, может быть. То есть один из 10 родственников, он может быть таким. Пророк, саллаллаху алейхи, нашел поддержку своей жене Хадиджа, ради Аллаху анха. Она первая мусульманка. Самый первый мусульманин в мире – это женщина. После пророка, саллаллаху алейхи, конечно, да, это женщина, которая поддержала своего мужа. Она не вдалась в панику, не бросила, не сказала: муж сошел с ума, да, видит кого-то, слышит что-то, все, надо менять. Нет, она так не сказала. Потом дети приняли ислам. Даже неверующий дядя пророка, саллаллаху алейхи вассалям, защищал его до смерти. Если бы не он, пророк, саллаллаху алейхи, уже приговорили бы к смерти. Но так как у Абу Талиба был авторитет, он сказал: все, не трогайте моего племянника, в обиду не дам. Никто не смел его трогать. Хотя он даже не брал его религию, но он был родственником. Когда к Абу Талибу приходили и говорили: давай, мы тебе за этого Мухаммада, говорит, дадим другого мальчика, покрасивее, посильнее. Абу Талиб говорит: вы, говорит, ничего себе. С ума сошли, да? Вы убьете, говорит, моего племянника, а я должен кормить чужого ребенка, вашего, что ли, говорит? Бесплатно вам вырастить его? Вы понимаете, говорит, что вы говорите? Это родственные связи. Если бы он не был родственником, да, там всякое могло бы случиться. Поэтому человек должен обрастать силой, обрастать родственниками, детьми, женами. Соответственно, они женятся, они выходят замуж, появляются внуки, родственников становится больше, и вы становитесь еще сильнее. И вы становитесь богаче. Вы становитесь богаче. Если вы все бедные, все равно Аллах Та'аля даст какого-то толкового из этих родственников, который все равно будет богатым, да? И будет всех тянуть. Я знаю таких богатых людей, они руководители компании, все родственники работают у него. Вплоть до охранника родственника. Ну куда ему деваться? Все равно родственника берешь, да? Он же не бросит его. Даже самый обалдуй, который ни на что не годится, все равно там на подхвате что-то делает. Потому что он родственник, его не бросает. Поэтому если вы будете родственниками, если много будет родственников, все равно какой-нибудь родственник, иншаллах та'аля, вас не бросит. Соответственно, если вы будете вести правильный образ жизни. Вот для этого, дорогие друзья, тоже нужна семья. Тоже нужна семья. Семья нужна, дорогие друзья, еще и в ахирате. Когда вы уходите из этого мира, кто будет делать дуа за вас? Ну вот, хазрят, да, я знал, например, какого-то человека. Сколько я буду делать дуа за этого человека? Пока мне напоминают, я буду делать. Да? Или пока садака дают, я буду делать. А потом я его забываю уже. А отца своего ты можешь забыть? Нет. Дедушку? Нет. Сына? Жену? Мужа? Нет. Родственники будут делать дуа. Друзья забудут тебя. А родственники будут делать дуа. Поэтому родственники нужны еще в ахирате, чтобы делали за тебя дуа. Дорогие друзья, чтобы жениться, есть некоторые препятствия, да? Но эти препятствия, они создаются искусственно. Например, женщине мешают выйти замуж. Иногда мужчины хотят жениться. Мужчине проблем нет, он хочет жениться. Проблема в большинстве своем в женщинах. Потому что либо они недовольны твоим положением материальным,
либо их родственники недовольны. Поэтому многое зависит в обществе от женщины. И вот одно из препятствий, по которой люди не женятся, это женщина, которая мешает выйти замуж родственники, родители и другие родственники. И они говорят, это что-то неплохой кандидат для тебя. Нехороший человек. Да? И так далее. Но Пророк ﷺ сказал, если к вам приходит человек, религии которого вы довольны, и довольны его нравом, то жените его. Если вы не жените его, то это будет нечестием на земле. То есть будет нечестием распространяться, зина, фиск на земле будет распространяться. Но, дорогие друзья, естественно, родители должны советовать своей дочке. Вот там, выходи замуж за такого человека. Это не говорит о том, что там женщина взяла и там вышла за любого человека. Нет. Просто иногда эти критерии чересчур завышены. А иногда этих критериев вообще нет. Какой-то Ахламона приведет, твоя дочка, да? Люблю, не могу. Ты увидишь Ахламон, все. А ты говоришь, ну куда деваться, ладно уж. И они женятся, и проблемы потом. Либо так, либо чересчур, да? Вот надо действительно золотую серединку. Если человек действительно видно толковый, работящий, с хорошим нравом, не создавай причины. Если нравится дочке, пускай женится. Ты посмотрел, объективно оценил его, а дочка посмотрела, если нравится ли или нет. Все, пускай женится. Не даст создавать искусственных проблем. В том числе сама женщина должна создавать искусственных проблем. Мы знаем, что многие женщины ждут принца. Это вторая проблема сейчас. Завышенный махр. Завышенный махр. Завышенный махр сюда можно причислить, дорогие друзья, и требования к жениху. Раньше, например, женщины понимали, что после развода они ничего не получат. Поэтому махр они просили нормальный. И сейчас так делают в арабских странах, там по 100, по 200 тысяч долларов там и так далее. По 500 тысяч долларов нормальный махр просит. У нас опять крайности. Если ты хочешь жениться на мусульманке, там махр нормальный. Машина. Иногда вот в один период мусульманок прозвали матисками. Знаете почему, да? На махр просили матис. В одно время было в моде, там сразу захотели все за руль там. На махр, вот матис хочу. Матисками их прозвали. Ну, нормально, но махр, да, понятно, что у них требования, что они знают свои права. Иногда женщин учить тоже опасно. Они знают свои права. Все, махр просит. Но когда мусульманки завышают махр, а у тебя нет возможности, ты сам даже не можешь купить себе матис. Какой там жене матис купить, да? Что тебе остается сделать? Ты смотришь в сторону девушек, которые о махре вообще ничего не знают. Да? Которые не соблюдающие мусульманки. Ты говоришь, вот, возьму, перевоспитаю, платок надену, туда-сюда. Ага. Размечтался. Такого не будет. Так не получается. Из-за этого сейчас много проблем. Приходит мужчина и говорят, вот моя жена платок не одевает, я хочу ее развести. А когда, говорю, женились, она была в платке? Нет. Он говорит, что ты хотел? Что ты хотел? Если ты хотел в платке, бери в платке. Зачем ты сейчас взял без платка, а сейчас чем-то недоволен? Ты же был доволен? Товар берут вначале. Это никак, это купли-продажа. На самом деле это так. Этот товар, покупатель-продавец. Ты приходишь, смотришь на товар. Если изначально товар тебе понравился, то какие претензии потом? Тебе же сказали, вот здесь не так, здесь не так, вот здесь не так. Ты сказал, хорошо, я согласен. А потом претензии какие-то. Из-за этого много проблем. Поэтому мусульманским девушкам, естественно, надо немножко умерить аппетит. Но вот обычным девушкам надо немножко знать свою цену. Иногда обычная девушка там, мне говорит, ничего не надо. Я готов аплодировать такой девушке. Но все равно надо что-то просить. А то приходят разные люди сюда. Из разных стран берут наших девушек. Бесплатно же. Еще сами они девушки дают им. Одна девушка пришла, я, говорит, работаю. Я, говорит, работаю. На мои деньги живем, снимаем квартиру туда-сюда. А муж, говорит, еще чем-то недоволен.
Надо немножко себе цену знать тоже. Поэтому, дорогие друзья, махр это должен быть действительно посильным. Как говорил Умар ибн Хаттаб, рады Аллаху анху, не завышайте махр женщин, ибо поистине, если бы это было похвальным поступком в этом мире или считалось бы проявлением богобоязненности в мире вечном, пророк саллаллаху алейхи непременно делал бы это. Пророк саллаллаху алейхи то есть не сказал, что это хорошее похвальное качество, поэтому говорит, не завышайте махр. Не завышайте. Но Умар, рады Аллаху анху, в одно время хотел ограничить максимальный махр. Он сказал, вот выше этого не просить нельзя, издал указ. И тут одна женщина поднимается и говорит, Умар, ни Аллах, как ни пророк, саллаллаху алейхи, не ограничили максимальный махр. А ты, говорит, ограничиваешь? Он говорит, все, отзывай указ обратно. Он хотел это сделать, потому что видел проблему, люди не могут жениться. Но он даже ничего не смог сделать. Да, женщина может просить большой махр. Поэтому мы можем только обратиться к ее совести, к ее порядочности, но никак не можем ее за это ругать. Это просто может иметь только как совет. И, дорогие друзья, третья проблема, которая может быть проблемой тоже при женитьбе или замужестве, это когда со свадьбой связаны другие расходы. Например, лимузины, свадебные платья, рестораны, фотографы, видеокамеры, вот это все съемки, альбомы, фотоальбомы, тамада, ведущие и так далее. И человек смотрит, я, говорит, не могу жениться. У меня несколько друзей взяли кредит на то, чтобы жениться. Мы, говорит, сейчас на кредит возьмем, свадьбу сделаем, а от полученных денег кредит покроем. Ни один из них кредит не покрыт. Не потому, что деньги не собрались. Просто когда деньги есть, за кредит их отдавать неохота, иначе толк от свадьбы получается, да? Как будто ты ничего не приобрел. Они на это деньги купили там нужные вещи, а кредит так и остался. Потому что, а это тоже из-за кого? На самом деле, тоже из-за женщин. Мужчине не надо этого всего. Он готов приехать на метро с букетом цветов, который сорвал он на газоне, да? Отдать девушке, сказать, поехали. Все. На том же метро поехали. Это на самом деле тоже нужно девушке. Вот эти все запросы. Опять проблему они создают, да? Иногда создают родители такую проблему. Иногда общество создает такую проблему. О, что за свадьба там? Даже не сыграли. Поэтому, дорогие друзья, это тоже является лишней проблемой женитьбы или замужества. Аллах Тааля говорит, если люди женились, если люди будут бедными, то Аллах их обогатит. Аллах обогатит, дорогие друзья. Надо полагаться на Аллаха. Если ты хочешь богатства, если ты хочешь жениться или выйти замуж ради красоты, лучше повесить портрет, фотографию красивой девушки или красивого парня и смотреть, сказать, вот это мой муж или моя жена. И эта фотография никогда не состарится и не заболеет. Каждый день будет вам улыбаться. Если выходить за деньги, за кошельки, тогда лучше иметь кошельки без людей. Слитки лучше без людей иметь тогда. Зачем этот баланс нужен? Балласт, точнее, нужен. Поэтому жениться и выходить замуж действительно надо ради души. А наша душа, она в смятении без того, если мы не найдем свою половинку. Потому как Адам, алейхиссалям, когда ему была создана жена из его же ребра, он, проснувшись, сказал: ты кто? Я говорю: твоя жена Хава, Ева. А ты зачем нужна? Зачем ты нужна, женщина, вообще? Вот эти слова надо учить. Вот как только ребенок начинает понимать, вот эти слова, девочки, надо повторять каждый день. Зачем она нужна вообще в обществе или для мужа? Наша мама Хава говорит: я пришла, чтобы принести тебе успокоение. Чтобы ты нашел во мне успокоение. О чем это говорит? Это говорит о том, что Адам, алейхиссалям, живя в раю, не имел покоя. У него было все, а покоя не было. Спокойствия не было у него. И Аллах Тааля дал ему спокойствие через жену. И здесь же указание для женщин, что они должны принести своим мужьям.
они должны принести им спокойствие душевное, семейное. А иногда получается наоборот, да? Я был счастлив, красив, богат, пока не женился. Но чтобы такого не произошло, вот надо воспитывать и то, и мужчин, и женщин. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.